Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Nurlu Cumğa күні белән шушы изге көн дөньяларга иминлек, татулык, һәр өйгә игелек, сөенеч, бәхет алып килсен. Тәнегез сау сәламәт, йөрәгегез саф, күңелегез тыныч, иманығыз нык булсын. Үткәннәрдә киләчәктә кешегә күрә, шуңа күрә хакыйкать галәме бер генә, бер нәрсә өчендә борчылырга кирәкми дип әйтеп калдырган Җәләлетдин Руми хәзрәтләре. Менә шундый кыска гына Җумга нәсихәтеннән соң бүгенге чыгарылышыбызны башлап җибәрәбез. Җомга вәгазендә Казан Нуры мәчете имамы Алмаз хәзрәт Мөхлисов шөкер кылу һәм аның тәртипләре хакында бәян итә. Питрәч районының Әлбедән авылында бер туган кызлар Гафароваларны яхшы беләләр. Алар ат спорты белән мавыга, инде үз атларында булдырганнар. Көзге муллыкка аяк басабыз, ташкабакны да иркенләп ашау чоры якыная. Бу яшелчәнең хасиятләренә дә тукталырбыз. Студиябызга киләчәк кунаклар белән дә танышык. Булгарда узатырган эпос фестивале хакында Мария Минеева һәм Аделина Павловалар сөйләр. Дары заводы музейның җитәкчесе Гүзәлия Җәләлова белән дә күрешербез. Милләттәшләребез тормыш хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина бәян итәр. Умартачылык теләсә кемнең кулыннан килә торган эш түгел. Әлеге файдалы бөҗәкләр белән дуслашу һәм алар белән озак вакытлар эшләү өчен умартачы зур тәҗрибәгә ия булырга тиеш. Бу эшкә иң кыю кешеләр генә алына һәм алар төрле алымнарны санап карап, үз хаталарын җитекләп өйрәнеп кенә яхшы белгеч булып китәләр. Ә хәзер умартачыларның иң кызу чоры бал аерту дәвре һәм шушы татлы кәсеп белән уңышлы шөгыльләнүче кеше Нурлат районының Фама авылында яшәүче Ринат әфәнде Мөхәммәтшин хакында видеозма тәкъдим итәбез. Нурлат районы Фама авылында яшәп ятучы Ринат әфәнде 30 ел тирәсендә умарта кыртлары белән шөгыльләнә. Без килгәндә дә бакчада кияү белән бал кыртларын карап барлап йөри иделәр. Алар шунда кышлар бар инде минем. Шунда кышлар, мин аларны карап торам. Эшкәнгә бер атнага бер шулай качан азыклары бетә, шунда карап торасың инде. Әгәр дә инде яз көне беренче чыгарып куйганда инде ялларны чирәйтәсең, үлчәм күп бар, шуны фатайна калдырасың. Аннан соң инде әкрененә машина истибез. Шулай итеп үлчәтә барабыз. Хәзер инде алар уже шундый ятырган состояниедә. Кишлеләр башыда инде 2 тапкыр бал алдык быел. Субханалла, Аллага шөкер. Бу эшне башлап җибәргәндә белеме булмаганлыктан барлык умарталары диярлек таралып бетә. Тора бара аларны өйрәнә, үрчетә. Мулдан уңыш та ала башлый Ринат әфәнде. Монда рабочылар алар иң кичкенәләре. Ниләре инде аталары, ата дигәннәре бар. Ата дигәннәре алар зур. Вон итеп чалар алар. Әңгәсе аның канаты кыскарак, ул арт яганың нирәк. Озынрак, зуррак. Балны рабочылар ташыйлар. Әнкә кырт только йомырка сала. Бүгенге көндә аның умарталары да чага торган түгел. Рәхәтләнеп ачык киемнәрдән дә эшләп була. Алай да кияүләре, балалары булышканда умартачы киемнәрен киеп эшли. Операторыбыз да шул киемнән төшерде әлеге видеоларны. Җәйкене алар алай күп яшәмиләр, алар эшлиләр. Җәйкене алар бер ай яшәргә бу эшедә карата. Моны хәзерге вакытта рядом гына бал булса, аны хәлле тузмыйлар алар. Хәзер еракка качалар менә, алар тузалар. Балын ашау бик рәхәт һәм файдалы. Ә менә умарта кыртларын карап тору җитди эш. Алар әле авырып та алырга мөмкин икән. Мин просто менә балалар да теләр, ниләр дә. Бабай, мартаң бар, балың бар бит инде. Тагын шуны яшәсәң дә җитә балың диләр. Мин просто ул эшне яратам. Менә миңа ул душевный покой бирә, шуны гадәни. Менә яраткан хезмәт. Яраткан эш җан тынычландыра, яшәү көче бирә. Ринат әфәнде дә бакча эшендә ял итәм ди. Журналлар алайын теге заманда инде, хәзер инде теге телефоннан интернетта да бар, хәзер бөтен әйберләрне, теге подкормкаларын, ниләрен, теге күчерүләрен, нитәрен, теге ялгауларын, ниләрен бетерсен интернетта күп. Карап торасыз. Бөтенесенә. Бәрәңгегә инде әлеге балалар булса инде. Основной. Теплицагызда бар, анда карап торасыз. Теплицаны, бак төбәген үзем карыйм инде.
Бакча, йорт-җир умарта эшеннән ләззәт алып эшли Ринат әфәнде. Күпләргә үрнәк ул. Балаларына да, оныкларына да эш тәртибен күрсәтеп тәрбияли, акыллы киңәшләрен бирә. Төрле тискәре эмоцияларыгызны үзегездә сакларга ярамаганлыгы хакында барыбыз да яхшы беләм. Аларны чыгарыр өчен спорт я булмаса бию булыша икән. Әмма бу ике әйберне дә берләштерергә мөмкин. Бүгінгі күндә латина фитнес деген ағым бик популярлаша бара. Ул нәрсәне аңлата? Келесі видеозмада шул хакта белербез. Хезмәттәшебез Гөлнур Габдрахманова әзерләгән сюжет. Казанда һәм Россиянең кайбер бүтән шәһәрләрендә җәй сайын бушлай тренировкалар уза. Без дә бүген латина фитнесына килдек әле. Менә тренердамы да икән Ринат, сәлам. Сәлам. Хәлләр ничек? Хәлләр шәп. Бу нинди латина фитнесның бу беренче тапкыр ишетәм мин. Мин аны үзем уйлап таптым. 2009 елдан белән мин латина белән шәһәрләнәм һәм дә кешеләрне өйрәтәм. Кешеләр яратып йөримме, кызыкмы бу кешеләргә? Кешеләр яратып йөри. Ринат, син үзеңдә латина белән шөгыльләнгәнсеңдер әйме, бию белән? Әлбәттә, латина белән шәһәрләнәм һәм дә кешене өйрәтәм. Латина. Әйбәт, әйдәгез әле бүген без дә латина фитнес белән шөгыльләнеп кайтыйк әле. Киттек. Тренировкалар Яшел фитнес федераль проекты уңайыннан уза. Бу спорт һәм сәламәт яшәү рәвешенә кагылышлы социаль юнәлеш. Бушлай күнегүләр җәй дәвамында шәһәрнең төрле мәйданчыкларында үткәрелә. Миңа монда йөрергә бик ошый, бу миңа энергия бирә, бу миңа көч бирә. Бу беренче тренировка синең ничә? Икенче, теге атнаны булды һәм менә бу атнаны тагын килдем. Миңа бик ошады. Ринат үзе күп еллар латина биюләрен биеп, региональ Россия күләм конкурсларында урыннар алган, лауреат булган. Хәзер үзе фитнесның бер тармагы булган латина фитнесны уйлап тапкан. Кешеләрнең бачата, сальса, меренге биюләрен бийсе килә, ләкин уялалар ди ул. Парлы бию булганлыктан бәлки иптәш таба алмабыз дип уйлыйлардыр. Ә монда пар кирәкми. Дәресләрдә алар төп техникаларны, бию элементларын өйрәнәләр. Бу бию дә шул ук вакытта фитнеста. Так я сюда первый раз пришел. Мин монда беренче тапкыр килдем. Мине дусларым чакырдылар. Күңел ачырбыз дип ышанып калам. Тренировка берничә блоктан тора. Айрым бию төре, айрым мускулларны эшләтер өчен каралган. Иң беренчесе бачата. Монда бачатаның төп бию адымнары белән танышалар. Гәүдә мускулларын эшләтәләр. Тренировка акрын темпта бара. Икенче бию сальса. Ул аяк, бот мускуллары өчен каралган. Уртача темпта бара. Өченче блок меренге. Монда куллар, җилкәләр, терсәкләр эшли. Югары темп, бию темпы алына. Һәм соңгы блок реггетон. Бүтән өйрәнгән элементларны бергә кушып бию. Күргәнебезчә, барысы да бер системага салынган, күнегүләр дә күңелле үтә. Латина музыкасы, саф һава, шәһәр үзәге үзеңдә хәрәкәттә. Тренердан күзне дә алмыйбыз. Үзебез дә чамаларга тырышабыз. Я второй раз пришел. Просто друзья позвали, вот и все. Мин икенче тапкыр килдем. Дусларым чакырды. Бу миндә кызыксыну уятты. Моңарчы биегәнем юк иде әле. Бер нәрсәгә дә ошамаган онытылмаслык хисләр. Я на зеленый фитнес хожу уже с 18 года. Мин Яшел фитнеска 2018 елдан йөрим. Бик ошый, дәрт бирәм. Күнегүләр саф һавада, шунысы ошый, залда түгел. Тренерлар да шәп, яратып йөрим. Монда сәламәт яшәү рәвешен сөючеләр очрашты, энергия алмаштылар. Шәһәребездә аңлы кешеләрнең күплеге, үз сәламәтлекләренә битараф булмаулары аеруча сөендерә. Дуслар, монда чынында бик күңелле һәм энергия ташып тора. Сездә монда һәр пәнҗешәмбе сәгать 7дә килегез. Бик күңелле булачак. Гран-беттон удмуртларның иген уңышын сорап илаһка дога кылу бәйрәме. Гран-беттон җәйнең иң матур вакытында болында уздырыла. Удмуртлар 1 июньдә Вось дигән илаһлары Куалы дип аталган гыйбадәтханәләреннән болын кырларга чыгып уша һәм кире Петрауда гына кайта дип ышана. Шуңа күрә бу вакытта алар гыйбадәтханәләрдә түгел, табигать кочагында үзләренчә дуа кылалар. Татарстанда милли бәйрәмнәрне дәвам иттереп, республика күләм удмурт мәдәнияте бәйрәме Гран-беттон гөрләде.
Удмуртларның күпчелеге Кукмара районында яши, һәм аларның 1500-дән артыгы Нырья авылындагы мәритә. Бирегә бөтен Россиядән 3000-нән артык кунак килгән иде. Гронбеттон язгы кыр эшләре тәмамлангач, сабан туе кебек үк билгеләп үтелә. Борынгы бәйрәм җәйнең иң матур чорында, табигать кочагында, болыннар шау-чәчәккә күмелгән вакытта оештырыла. Бәйрәмдә республиканың дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да катнашты. Удмуртские песни, удмуртские танцы, татарские песни, и сабантуй, и уяв, и грынбеттон, и еще... Гронбеттон, сабан туе, каравон, симык, уяв һәм башка милли бәйрәмнәр Татарстанның күп милләтле халык арасындагы дуслык, татулыкны саклау турында кайгыру тушанлыгын күрсәтә, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Татарстанда 173 милләт һәм халык вәкилләре яши. Алар гырыф-гадәтләрен, мәдәниятын һәм телен сакларга омтыла. Республика җитәкчелеге аларга ярдәм итә. Бәйрәмнең рәсми ачылышы алдыннан килгән кунакларны бәйрәм хуҗалары милли ризык белән сыйлады, удмуртларның көн күреше һәм мәдәнияте белән таныштырды. Җеш буречу маеч. Без бүген бик шатланабыз бу бәйрәмдә. Гронбеттон бәйрәменә удмурт халкы белән бергә шулай бәйрәм итәргә җыелышып, менә бу матур шундый Кукмара җирендә. Төп вакыйга Войс Жук дип аталган йола боткасы пешереп, аны Россия рекордлар китабына да теркәделәр. Бу удмуртларның үзләренең милли кашалары казыйты белән. Моның өчен без 20 кило чиста казыйтын турадык. 15 кило сыер майы, 15 кило суган, 40 кило төрле кашалар алып килделәр кунаклар һәрбер җирдән. Шуны без булгата 2 сәгать пешерәбез. Ризыкның гомуми авырлыгы савыты белән бергә 290 килограмм, чиста авырлыгы 248 килограммга баскан. Аны бирегә килгән һәр кеше дә авыз итә алды. Тапшыруны дәвам иттерәбез. Махсус хәрби операция зонасында иратларыбыз безнең киләчәгебез. Күп еллар элек ата-бабаларыбыз яулаган иргебез өчен көрәшә. Тапшыруыбызда Россия геройлары, гомерләре бәрабәренә җиңүне якынайткан Татарстан һәм Татарстанга нисбәтле булган егетләребез хакында сөйлибез. Алар турындагы хәтер халык йөрәгендә мәңге сакланыр. Андрей Андреевич Соколовский. Хәрби дәрәҗәсе гвардия сержанты, вазифасы махсус хәрби төркемнең өлкән разведчигы. Махсус хәрби операциягә кадәр Андрей Соколовский Сүрия, Таҗикстандагы гадәттән тыш хәл шартларында хәрби бурычын үти. 2022 елның февраленнән Украинада махсус хәрби операциядә катнаша. 2022 елның 29 майында яшерен хәрби бурычын үтәгәндә Яровая торак пунктында һәлак була. Россия президенты Владимир Путинның карары белән Андрей Соколовскийга Россия герое исеме бирелде. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Махсус хәрби операция барышында җиңүне якынайткан татар егетләребез байтак. Шундый кыю егетләребез арасында Руслан Ханнановның да исемен атап үтәргә тиешбез. Ул үзенең вафатыннан соң, һәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнгән. Каһарманнарыбыз белән біз чын күңелдән горурланабыз һәм аларны бер кайчан да онытмаячакбыз. Наша семья всегда нам во всем помогал, всегда нас поддерживал. Он был для меня всегда образом того человека, которым я стремлюсь стать до сих пор. Даниил белән Никита Ханнановлар безне кадет киеменнән каршы алды. Алар Советлар Союзы герое Борис Кузнецов исемендәге кадет мәктәбендә укый. Икесе дә кичкенәдән үк офицер булырга хыялланган. Әтиләре Руслан Ханнанов кебек. Улысы Никита әтисе белем алган танк училищесына керергә тели. Он всегда пытался мне как-то помочь, подбодрить всегда. Әтием миңа һәр вакыт көч биреп торды, гел алга атларга ярдәм итте. Максатыңнан баш тартма, аңа ирешергә тырыш дип әйтеп килде. Үзе дә ватан алдындагы бурычыннан баш тартмады. Соңгы сулышына кадәр батырларча көрәште. Он тоже не отступил, он пошел до конца.
Әтиләре Руслан Ханнанов СВО зонасына 1 ел элек үз теләге белән киткән. Алга батальонында хезмәт итә. Гомумән мәктәптән үк карьерасын хәрби хезмәт белән бәйли. 102-нче гимназиядә белем алганнан соң танк училищесына керә, аны кызыл дипломга тәмамлый. Новосибирск өлкәсендә хезмәт иткән, өйләнгән, 3 бала үстергәннәр, соңыннан Казанга кайтып, инженер булып эшли башлаган. Махсус хәрби операция башлангач, 2 дә уйлап тормыйча хәрби бурычын үтәргә китә. Я понимал, что он идет защищать нас. Ул безнең яклаучыбыз булды. Безне, әнине, гаиләбезне, туган илебезне, ватан алдындагы бурычын аңлап, барсын намусы кушканча үтәде дип саныйм. Он делал это все осознанно. Батырлык ордены иясе Руслан Ханнановның бу сыйфатлары улларына да күчкән. Ул безне дә үзе кебек ватанпәрвәр итеп тәрбияләде ди егетләр. Никита белән Даниил хәзердән үк әниләренең һәм сеңелләренең тоянышы. Әтиегез сезнең өчен үрнәк ди әниләре. Папа. СВОда Руслан Ханнанов гранатометчылар взводы командиры булган. 25 хәрби белән җитәкчелек иткән. СВОда өлкән лейтенант дәрәҗәсенә ирешә. Быелның февралендә хәрби казанышлар өчен медалена лаек булган. И он все время говорит, я со своими ребятами, главное, чтобы все было у них хорошо. Ул һәр вакыт егетләре өчен борчылды. Берәрсе яраланса да, бик кайгыра иде. Үзе турында уйламады да. Мин аңа алай ук хафаланма, йөрәгең күтәрә алмас дип әйтә идем. Син нәрсә, алар бит минем егетләрем, алар өчен җавап бирәм дип әйтеп килде. Хезмәттәшләре дә аңа карата шундый ук мөнәсәбәттә булды. Это же мои ребята, и вот он всегда, и ребята к нему так же. 36 яшьлек командирның гомере 10 июньдә Артемовск шәһәр янында хәрби бурычын үтәгәндә өзләм. Владимир Путин указы нигезендә ул батырлык орденына лаек дип табыла. Одним крылом он защищает нас, нашу семью, а другим свой гранатометный взвод. Руслан Ханнановның кызы Екатерина Олимпия резервы мәктәбендә шөгыльләнә. Спортта зур уңышка ирешеп, ил данын якларга тели. Әтисенә каһарманлык һәм кыюлык өчен бирелгән медальләрен, аның фотосурәтләрен гаиләләре белән кадерләп саклыйлар. Аллаһы Тәгалә Коръәндәге Ниса сүрәсенең 147-нче аятында: "Эй мөэминнәр, әгәр ышанып Коръән белән гамәл кылсагыз, минем нигъмәтләргә шөкер итсәгез, Аллаһы Тәгалә сезне газапламас. Иртән уянып күзләрегезне ачуга Аллаһка шөкер, бүген дә исән-сау йоклап тордым" дип Худайга рәхмәт укыгыз. Чыннан да без Аллаһ Раббыбызга шөкер кылабыз микән? Менә шул хакта ешрак уйланырга кирәк һәм бүгенге җомга вәгазәдә нәкъ менә шул хакта. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'anda Allahu subhanahu wa ta'ala bulay deb aytgan: "A'udhu billahi minashaytonirrojim. Law shakartum la azidannakum va la in kafartum inna azabi lashadid." Bu so'zlarni tatar tilinə tərcümə etsək, Allah Teala aytə: "Əgər şükür qılsağız" dey. Heç şəksiz arttırıb birəm. Əgər də küfrlük qılsağız, gazabım qatı buladı degan. Менә мөхтәрәм җәмәгать, бу дөньяга туыбыз, бу дөньяда яшәүбез, саулык сәламәтлегебез, гаиләләребез, балаларыбыз, ризыгыбыз әлбәттә моны безгә бирүче Аллаһ Тәала. Без дә сәбәбен кылабыз, тырышабыз, ләкин Аллаһ Тәала безгә аны бирә. Кайсы вакытта тырышсаң да килеп чыкмаска мөмкин. Кайсы вакытта бик тырышмыйсың да, ләкин Аллаһ Тәала көтмәгән, уйламан урыннан bu nimetlerini bire. Kişi indi Rabbisine her vakitte da rahmetli, şükürlü bulurga deyir. Kur'an'ın da birinci sözü Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyip başlana, bütün alemlerinin Rabbisine şükürlerimiz, rahmetlerimiz bulsa idi deyip. Buna bu ayetten de anlaşılgansa, aldağı ayetten Allah Teala şükür etsek, tağını da arttırıp, tağını da kübeytib birə. Əgər də küfürlük qılsaq, küfürlük degəni qaybir vaxtda kişi anlatılıb getə də, özüm min şulay tırışdım, özüm oqadım, özüm şunday malaydiyet, özüm bulmasam bir kim minə buluşmaz idi deyib əйтən kişilər var. Əyi Allah Teala birmim deyib əйтmiyim deyib vaxtda Allah Teala özünün nimetlərin bu kişiyə birə, lakin azabım qatı buladı. Bu birgən şadlıqның, байлықның, рәхәтен күрәлмәскә мөмкин. Киресенчә бу килгән байлык, килгән шатлык, башта шатлык булып, аннары кайгы хәсрәткә дә әйләнергә мөмкин. Шуның өчен тормышта без белмибез, теге кайгы вакытта авырлык та килә, сынаулар да була. Ул сынауларга да без Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Шул сынау белән Аллаһы Тәала безнең гөнаһларыбызны ярлыкап, безне зуррак дәрәҗәләргә иншалла күтәрәчәк.
зур галимнәр әйткәннәр, шөкер итү ул эчтерле була дигәннәр. Шөкер итү беренчедән ул күңел белән. Менә һәрбер кешенең уе бар, нияте бар, фикерләре бар. Бер вакыт таба алсак иде, утырып, Аллаға шөкер, әлхамдулилла дип әйтергә. Без играбыз, шабабыз, дөнья куабыз, Аллаға шөкер дип, субханалла, әлхамдулилла дип әйтергә дә кайсы вакытта вакыт булмый. Әгәр дә күңелебездән Аллаға шөкер дип әйтсәк, күңелләребез тынычланып китә. Инде күңелләребез тыныч булса, тышкы ягыбыз да тыныч була. Икенчесе, Аллаһы Тәгалә безгә тел биргән. Тел белән дә менә һәрберебез татар телендәме, гарәп телендәме, үз телебездәме, урыс телендәме Аллаға шөкер, әлхамдулилла дигән сүзләрне әйтеп йөрсәк иде. Гарәпләрдә шундый бер мәкаль бар: әлхамдулилла ала кулли хал, нинди хәлдә булсаң да Аллаға шөкер, әлхамдулилла дип әйт. Юлда барганда егылсаң да Аллаға шөкер дигән, чөнки кулыңны сындырмадың. Кулыңны сындырсаң да Аллаға шөкер дип әйтә алсаң иде, аяғың исән калды. Кулың аяғың сынса да Аллаға шөкер дип әйтә алсак иде, үзебез исән калдык. Һәр вакытта да кеше позитивта булырга тиеш. Тел белән дә үзебез дә өйрәник, балаларыбызны да Аллаға шөкер, әлхамдулилла дип әйтергә өйрәнсәк иде. Йокыдан тордык икән, әлхамдулилла, Аллаһ Тәгалә безгә тагын бер көнне бүләк итте. Аллаға шөкер, укырга, эшкә киттек. Аллаға шөкер, эшебез бар, укуыбыз бар, дусларыбыз бар, Аллаға шөкер дип, шуны кабатлап бери алсак иде. Һәм өченчесе, әйткәннәр галимнәр, шөкер итүнең бу тән белән. Тән менә Аллаһ Тәгалә безгә тәнне әманәт итеп биргән. Тән белән шөкер итүгә нәрсә керә? Уразалар тоту, намазлар уку, кешеләргә ярдәм итү, кешеләргә файда китерү, җәмгыятькә без файдалы булып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Әгәр шөкер итсәк, Аллаһ Тәгалә арттырып бирә. Менә тәнебез белән шөкер итәбез икән, Аллаһ Тәгалә саулык сәламәтлегебезне арттыра. Аллаһ Тәгалә гомеребезне арттыра. Мөхтәрәм гайыз кардәшләрем, Аллаһның нимәтләрен саный башласак, санап бетереп булмый. Без кызганча каршы әз шөкер итәбез, ләкин күбрәк зарланабыз. Зарлануларыбызны алып куеп, Аллаһ биргән нимәтләрне аңлап, шуларга күбрәк шөкер итеп яшәргә Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә насыйп итсә иде. Хәзерге вакытта табигатыбызның иң мул вакыты. Бакчага чыгасың, нинди генә яшеллек юк, җиләк, җимеш, помидорлар элгереп килә. Шул исәптән ташкабакта. Ташкабакның составындагы минералларны, витаминнарның файдалы үзлекләрен санап кына бетерерлек түгел. Шуңа күрә аны рәхәтләнеп бисмилла әйтеп ашагыз. Алдагы видеоязма тулырак сөйләр. Бу тәмле һәм файдалы яшелчәне һәр бакчада очратырга мөмкин. Ташкабакны безнең эрага кадәр 3000 ел элеге үстергәннәр. Аның туган ягы булып Мексика санала. Колумб яшәгән заманнарда ташкабак кахвә, тәмәке кебек экзотик һәм сирәк продуктларның берсе булган. Европада бу яшелчә 16-нчы гасырда гына утыртыла башлый. Әмма ризык түгел, ә декоратив үсемлек буларак, чөнки аның чәчәкләре бик матур. 18-нчы гасырда исә ташкабак төрле халыкларның яраткан ризыгына әверелә. Италиядә ул аеруча популяр. Минестроне дип аталган ташкабак ашы бу ил кухнясының горурлыгы. Ташкабак ул кабакның куаклы төре. Аның ак, яшел, сары төстәге сортлары үстерелә. Әлеге яшелчәдә витаминнар, минераль тозлар, тимер, магний, кальций кебек кеше организмына файдалы булган микроэлементлар күп. Шуның белән бер рәттән ул аз калорияле продукт. Ташкабак пектинга бай, шуңа күрә ул канны чистарта, холестеринны әзәйтә һәм гомумән матдәләр алмашынуын яхшырта. Белгечләр тарафыннан расланган тагын бер кызыклы факт: ташкабакны еш ашаучы кешеләрнең чал чәчләре соңрак күренә башлый икән. Ташкабактан косметологиядә дә файдаланалар. Яшелчәдән ясалган битлекләр тирене агарта, яшәртә, витаминнар һәм антиоксидантлар белән байыта. Ташкабакның үзеннән кала чәчәкләрен дә пешерәләр. Аларны кыздыралар, пиццага, пирог эшлегенә, ашка, салатларга кушалар. Мәсәлән, Грециядә ташкабак чәчәгенең эченә дөге һәм сыр тутырып, томат соусында пешерәләр. Слинда
Лондон дигән инглиз шәһәрендә менә инде 40 елдан артык кабак һәм ташкабак фестивале дә үткәрелә әле. Ел сайын фермерлар яшелчәдән искиткеч гүзәл композицияләр ясап тамашачыга тәкъдим итәләр. Менә шундый популяр продукт ташкабак. Сез дә авыз итегез. Республикабызда данлыклы, ихтирамга лайыклы үрнәк гаиләләребез бик күп. Бүген исә без Әлки районының Әнҗирә авылында яшәүче Сафиннар гаиләсе турында сөйлисебез килә. Иске Әнҗирә авылында яшәүче Фәрдия белән Марат Сафиннар тормышы әлеге җәмгыять институтына карата фикерне үзгәртергә сәләтле. Ир дә, хатын да шушы авылда туып үскән. Бер сыйныфта укыганнар, тик үсмер чакларында аралашмаганнар. Дуслыклары берләнү чоры исә Марат әфәнденең хәрби хезмәтеннән соң Фәрдия ханымның чит өлкәләрдә эшләп кайтканнан соңга туры килә. Яшьләр авыл клубында очраша. Гел озата клубка чыгабыз бит уйнарга, бергә уйныйбыз. Аннары тагын кайта бит инде синең артыңнан ияреп. Шулай итеп, аннары якын була инде, дус була башлый инде, шушы кеше якын була инде аннары. Шул сөйләштек, бергә. Аннары менә хәзер инде 58 елны өйләнештек. Ноябрьнең 14-ндә. Вот менә киләсе ноябрьгә 61 була инде. Бүгенге көндә Марат әфәндегә 88, Фәрдия ханымга 87. Алар икесе дә сугыш чоры балалары. Без әтисез үстек. Сугыш вакытында бер туганнарыбызны югалттык. Әниләре безгә авыр туры килде. Аларга терәк, таяныч булырга тырыштык. Көн-төн эштә идек. Укуга һич тә вакыт булмады диялар. Гаиләне шушы авылда туган нигезләрендә коралар. Әниләре туганнарына күз кулак булалар. 2 кыз, 2 ул үстерәләр. Бүгенге көндә 6 оныклары, 1 туруннары, ягъни оныкларының баласы бар. Шушы авылның Мир совхозында эшләп көн күрәләр. Марат әфәнде лайыклы ялга чыкканчы ял йокы күрмичә механизатор, тракторчы булып эшли. Фәрдия ханым колхоздагы төрле эшкә йөри. Марат абыйның тракторлары бүген дә капка төбен бизи. Вакыт булганда чыгып, тавышын чыгаргалап йөримәле ди ул. 61 ел тигез гаилә тормышында яшәгән әлеге парга карыйсың да, сыкланмыйча булдыра алмыйсың. Алар бит бүген дә бер-берсенә шундый назлы итеп эндәшә, җылы итеп карый белә. Искиткеч хәл бит бу. Бәхетле гаилә тормышы сирен Сафиннардан сорамыйча булдыра алмадык. Бер-береңне яратышып баргач, бер-береңә ярашырга тырышырга, бигрәк кыскатнарга, тынычрак, сабыррак булырга кирәк. Эштән кайткан иремен матур каршы алырга. Берләнегенә нинди булса да яхшы каршы алырга ир-атны. Өстәл артына утырганда сүз бирәбез бит. Нинди кайгы булса да, нәрсә булса да яхшы булырга. Соңгы көннәрдә республикабызда вакыйгалар байтак. Менә шундыйларның берсе Болгар тыюлыгында 23 июльгә кадәр биредә бик үзенчәлекле фестиваль дәвам итә. Әлеге фестиваль турында сөйләшер өчен студиябызга кунаклар чакырдык. Ул яңарыш, эпос һәм заманча укылыш дип атала. Әлеге фестивальдә катнашучылар Мария Минеева белән Аделина Павлова безнең студиябызда кунакта. Хәерле көн исәмсез. Исәнмесез. Сез инде әлеге фестивальдә катнашучылар буларак әйтеп китегез, ничегрәк үтә ул? Сіз әйткәнчә, фестиваль 23 июльгә хәтле барачак. Көн сайын анда театраль лабораториялар бара. Көн сайын спектакльләр күрсәтәләр. Көн сайын 21 июльдән 23 июльгә хәтле бик кызык этно-фэшн фестиваль узачак. Анда мода күрсәтәләр инде, бөтен Рәсәйдән җыелган модельерлар, дизайнерлар шунда үзенең показларын күрсәтәләр. Сезнең эшегез нәрсәдән гыйбарәт, сез нәрсә тәкъдим итәсез? Фестиваль безнең 2 площадкада уза, Болгарда һәм Казанда. Казанда хәзерге вакытта выставка бара, наследие һәм традиции, наследие традиции. Шул выставка эчендә без лектория ясыйбыз. Менә фестиваль эчендә февраль айында башланган чигелгән карта, без анда генераль партнерлар. Шундай фестиваль эчендә шуны біз Шигелгән карта дигәч, ул республикабызның картасы инде, бөтен районнарны кылачлаган, шулай бит? Шигелгән карта ул Татарстан Республикасының 43 муниципаль районнар һәм 2 шәһәр округы территориаль һәм мәдәни үзенчәлекләр үзенең фрагментлары төзеделәр. Аннан соң бердәм полотнада 5 метр, 3 метрга берләштерү этабы дәвам итә хәзер. Һәм менә чигелгән карта эчендә инде тагын һәр мастерица, шулай диермәм, 45
бистәр тастымал ясады үзенең орнаментлары белән. Һәр районда үзенең орнаментлары бар, шуны чиктеләр алар менә сөлгегә һәм шундый зур картага тоже. Шактый зур карта булып чыга бит инде бу. Минем аңлавымча бу февральдән бирле чигеләм инде. Ие. Биредә һәрбер районның үзенчәлекләре күрсәтеләме? Ие. Ә менә кая күрергә мөмкин әлеге картаны? Бу атнада 23 июльдә Болгарда бу картаны күрергә мөмкин булачак. Тагын ниндирәк эшләр тәкъдим итәләр менә башка кешеләр, нәрсәләр сезне шаккатырды, нәрсәгә исегез китте дигәндә? Выставка наследия и традиции Казан Кремлендә үткәрелә һәм шунда бик кызык, бик матур экспонатлар күрергә була. Килегез көн саен сәгать 10 яртыдан 6-га хәтле. Әмма сез үзегез өчен әлеге фестивальдә нәрсәләр ачтыгыз? Сез бит инде берничә көн булды ул, күрдегез, карадыгыз. Бу фестиваль беренче тапкыр үткәрелә бит. Бу фестиваль 3нче тапкыр үткәрелә. Быел түгел, 3нче ел инде үткәрелә. Менә әйткәнем уже этнофэшн фестиваль показлары булачак. Ул шундый кызык 21 июльдә ачыла Болгарда. Һәм инде бик кызык пьесалар, спектакльләр күрсәтәләр. Бөтен Рәсәйдән җыелган артистлар, театраль лаборатория эчендә анда отбор үткәрелде. Кешеләр любой желающий дигәндәй анда үзенең заявкасын биреп шунда катнаша. Алга таба менә киләчәктә тагын шундый проектларда катнашырга дигән фикер суынмадымы? Андый теләгегез бармы? Бар. Барарбыз инде Алла бирсә. Яхшы, бик зур масштаблы эшкә киришкәнсез. Кунаклар киләме соң менә? Кунаклар килә. Кичә Минтимир Шарипович килгән выставкага. Ул Болгарда 15 көнне фестивальне ачты. Көн саен шундый зур кунаклар килә һәм любой желающий килә ала инде. Шуннан да бик рәхәттер, чөнки ул матур җир, изге урын. Шуннан да рәхәтләнеп ял итәргә мөмкин. Бик зур рәхмәт сезгә, мошлар. Рәхмәт сезгә. Сез хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Казанда танылган татар дин һәм җәмәгать эшлеклесе тарихчы Апанай мәчетенең имам хатибы Вәлиулла хәзрәт Якуповны искә алу чаралары узды. Исән булса, аңа быел 4 сентябрьдә 60 яшь тулган булыр иде. Вәлиулла хәзрәтнең якын дуслары, фикердәшләре Вәлиулла хәзрәтнең кабре янында җыелышып Коръән укыды, дуга кылды. Бу хакта Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең матбугат хезмәте хәбәр итә. 15 июль көнне Түбән Новгород өлкәсенең Кушкай Пужары авылында авыл көне үткәрелде. Бу күренекле баянчы музыкант Татарстан халык артисты Рамил Курамшинның туган авылы бәйрәм искиткеч зур, күркәм һәм масштаблы рәвештә оештырылган иде. Дин кардәшләребез тормышында булган башка вакыйгалар хакында хезмәттәшебез Ләйсән сөйләр. Ләйсән, сүз сезгә. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Ислам һәм Коръән нигезләре буенча кызыклы дәресләр, күңелле спорт уеннары да бар. 2 елга якын Магнитогор шәһәренең борынгы мәчет дип йөртелгән мәхәлләсендә мөселман балалары өчен җәйге ял лагерьлары оештырыла. Мөселман мәгариф учреждениеларында эш тәҗрибәсе булган тәрбиячеләр балалар өчен уңайлы атмосфера булдырырга тырышалар. Аларга тормышларында ярдәм итә алырлык рухи кыйммәтләрнең нигезләрен бирергә омтылалар. Сүз Гөлдар Хафизовага. Мөселман ял лагерында тормыш иртәнге 9-дан башланса да, балалар монда ярты сәгатькә иртәрәк җыелалар. 7 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге балалар Магнитогор шәһәренең 92-нче мәхәлләсенә шулай зур теләк белән йөриләр. Шәй әзерләгәнче иртәнге намаз укыла. Бу малайлар өйдә дә намаз калдырмыйлар икән. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Куль хуаллаху ахад, Аллаху самад, лям ялид ва лям юлад, куфун ахад. صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد زين وعلى أصحابه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله أكبر. Ашау кагыйдәләрен, аштан соң һичшиксез дуга кылырга икәнен балалар яхшы беләләр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Атхамана, васахана, вajигалина, миналь муслимин, бирахматика, Аллаху акбар. Иртәнге аштан соң программа буенча балалар музейга баралар, яки кызыклы мастер-классларда төрле эшләнмәләр ясарга өйрәнәләр. Ислам нигезләре буенча дәресләр алып, пәйгамбәрләр тарихы белән танышалар. Мөселман бәйрәмнәре турында мәгълүмат алалар.
Кичкә таба балалар белән көн дәвамында алган сабакларга нәтиҗә ясыйбыз. Илфат хәзрәт Гыйлфанов әйтүенчә, шәһәрнең Сульяк яр мәчетендә мөселман лагере 20 елга якын оештырыла. Безнең үз чыгарылыш укучыларыбыз да бар. Безнең лагерьгә йөрүче балалар мәктәптә дә өлгерәләр, барлык чараларда һәм олимпиадаларда актив катнашып, беренче урыннарны яулыйлар. Җәйге мөселман лагерьларына даими йөреп, мәктәпне тәмамлаганнан соң мәдрәсәгә укырга китүчеләр дә бар икән. Ә мәчеткә яңа балалар килә. Төркемдә иң кечесе Сафина Мөхәммәтханова быел мәктәпкә 1нче сыйныфка барачак, ә мөселман лагерына 2нче ел йөри. Бу вакыт эчендә күп сүрәләрне өйрәнеп, өйдә әнисенә кушылып намазда укый башлаган икән. Раббана атина фи дунья хасанатан, ва фил ахирати хасанатан, ва қина газабан нар. Дети всегда они были неотъемлемой частью джамаата. Во времена пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, мы помним, что... Балалар һәр заманда да җәмәгатьнең аерылгысыз өлеше булган. Пәйгамбәребез үз заманында еш кына балалар белән бергәләп намаз укыган. Пәйгамбәребез мәчеттә балалар көлүе ишетелми торган вакыттан куркыгыз дип әйтеп калдырган. Чөнки сабыйлар безнең киләчәгебез. 16 бала көн дәвамында җәйге мөселман лагерендә шөгыльләнә. Троицк шәһәре мәдрәсәсендә һәм Уфа Ислам университетында белем алучы бу ханымнар балалар өчен уңайлы мөхит тудырып, төрле чаралар оештыралар. Аллаху Акбар. Это означает, что Господь велик. Господь велик, и Он слышит каждого из нас, видит каждого из нас. Если нам нужна защита, то мы просим защиту у Аллаха. Мин дыганы берәр нәрсәне югалтып, аны табарга кирәк булганда укыйм. Шулай ук борчылганда да дога кылам, ярдәм итә. Балалар борчылуларны җиңәргә, ислам дине юлы белән үз-үзләренә ышаныч тәрбияләргә дә өйрәнәләр. Остазларынан Аллаһ юлының бөеклеге турында бик күп кирәкле белемдә алалар. Булачак имамнар һәм мөгаллимәләр Аллаһ исеме белән динебезгә тугры хезмәт итәргә ант бирделәр. 30 елдан артык эшчәнлеге булган Оренбургның данлыклы Хөсәйния мәдрәсәсендә тантаналы чыгарылыш кичәсе узган. Шушы дәвердә мәдрәсәне 800-дән артык кеше тәмамлаган. Бу елны дини уку йортында 72 чыгарылыш студенты диплом иясе булган. Теманы Фирүзә Әбсәләмова дәвам итәр. Мин эшлим вертолет Ми-8-нең бортовой механик инструкторы булып эшлим. Мәдрәсә Хөсәйниягә үземнең теләгем белән килдем. Аллаһ Субханаһу ва Рахманнан килә мусульман кешесенә гыйлем алуы ул фарз. Моңарча минем 4-тем поколением прадедушка, ул булган мулла, прадедушка ул булган ахуным был назначен. Тагын бер туганыбыз, ул тоже мулла булган. Биктимир мәчете тарихы мәдрәсәне тәмамлаучы Зөлфирә Усманованың дипломышы. Алган белемнәре белән мөгаллимә шушы ук күрше авыл хатын-кызлары белән уртаклашырга җыена. Менә Сарыкташ районында Биктимир авылы бар. 20 елдан артык яңа мәчетләре төзелгән. Шул мәчеттә бик востребованный укытучылар юк. Укырга теләүчеләр күп, укытучылары юк. Мәдрәсәдә башка уку йортларындагы кебек көндезге, кичке һәм читтән торып уку төрләре каралган. Шәкертләргә ислам нигезләре, гарәп теле һәм башка дини фәннәр өйрәтелә. Дини белем алу өчен дип яшьләре дә, шөгыльләре дә төрле булган шәкертләр килә. Шуңа да уку программасына яңа фән дә кертелгән. Дөнья күләмендә үзгәрешләр булгач, менә күп течениялар бар, кирәкмәгән теге организациялар, уйышмалар, уйышалар бит инде западное влияние, шуның өчен менә шушы течение дигән кирде, фан кирде. Хөсәйния төбәктә дин әһелләренә белем бирүче бердән-бер лицензиялы уку йорты. Әлфит Шарипов өлкә диния нәзарәте рәисе дә шушы ук мәдрәсәне тәмамлый. Мәдрәсәгә Россиянең күп кенә төбәкләреннән укырга дип киләләр. 3 сестра, 3 апалы, бер туганнар укыды. Анасын гаиләләр укып чыкты. Менә Пермь краеннан укып чыктылар, аннан ир белән хатын укып чыкты. Бу 3 сестра, алар Башкириядан килгәннәр иде. Укытучыларга һәм укуда зур тырышлык күрсәткән шәкертләргә дипломнар һәм мактау грамоталары тапшырылды. Искренне служить вере, народу и великой отчизне. Клянемся. Әлеге уку елына мәдрәсә яңа шәкертләр кабул итә. Бүгенге менә шулар иде. Сау сәламәт булыгыз.
Шактый гына кызыклы яңалыклар ишеттек. Ләйсән, бик зур рәхмәт сезгә. 29 июльдә Кабан күле буенда Илһам Шакировка багышланган үзенчәлекле концерт булачак. Ями Music Label артистлары күренекле татар җырчысының культ җырларын башкарачак. Шәһәр халкын Галиаскар Камал театры янында төшү юлына көтәчәкләр дип хәбәр итә Казанның парклар һәм скверлар дирекциясе. Апуш Татар балалар театры студиясының көчтүк спектакле киләчәк буын балалар театр коллективларының 2-нче Бөтенроссия фестивалендә 1-нче дәрәҗәле лауреат исеменә лаек булган. Конкурста илнең 29 төбәгеннән 100-дән артык бала катнашкан. Һәм шул исәптән Мәскәү, Санкт-Петербург театр студияләре дә биредә катнашу мөмкинлеге тапканнар. Әнә шундый сәләтле татар балалары бик күп. Сәләтле сабыйларыбыз матур итеп шигырь дә сөйли әле. Һәм алдагы видеоязмабызда шуның бер дәлиле булыр. Яңгыр түгел, кар да түгел, яфраклар ява җиргә. Көз турында җырлыймын мин, кушыл син яңа җырга. Сары-сары, сап-сары, ağaçның яфраклары. Җил исә ява яфрак, көзнең матур чаклары. Uça яфрак, уйный яфрак һаваларда әйләнеп. Бүген яфракларның бәйрәме. Иратка ат тәүге мәхәббәт кебек кадерле ди халык мәкале. Бу сүзләр юкка гына әйтелмәгән, чөнки тормышыбызга нинди генә зур егәрле техникалар килеп кермәсен, ат үзенең абруен югалтмый. Ат белән кызыксынучылар арасында иратлар гына түгел, нәфис, нәзберек кызлар да бар. Әнә шундыйлар Питрәш районының Әлбәдән авылында яшәүче Гафаровалар. Әни безнең заманында ат түгәрәгенә биргән иде, хәзер инде без үзебезнең атларыбызны булдырдык һәм атның холкын, фигылен шактый яхшы тоемлыйбыз ди ул кызлар. Әлбәдән авылында Полина һәм Карина Гафароваларны белмәгән кеше юктыр. Үзләренә 15 кенә яшь тулуына карамастан, бу кызлар инде күп тапкырлар ат чабышында җиңү яулаган җайдаклар. Конспортом мы начали заниматься в детстве. Без инде кичкенәдән атлар белән дус. Бәләкәй чакта без сеңлем белән бик оялчан булганбыз. Кешеләр белән аралашырга бераз шикләнгәнбез. Моны күреп, әни безне иппотерапиягә биргән. Без ипподром мәктәбендә укыдык. Шунда атлар белән аңлашырга, аларны карарга өйрәндек. Кызлар ат чабышларында яратып катнаша. Инде беренче ярышта ук җиңүле урыннар алуга ирешәләр. Башта алар танышларының атларын, фермадагы бакбайларны өйрәтсәләр, хәзер күбрәк игътибарны үзләренең атлары Принц белән Арчига бирәләр икән. Арчи это мой друг. Бу Арчи, аңа 4 яшь. Ул минем беренче шәхси атым. Ул бик тырыш, ләкин чит кешеләрне күргәндә нидәндер курккан кыяфәт чыгара да, бар көчен биреп сикерми, иренеп эшли. Скачками мы занимаемся сравнительно недавно. Без инде берничә ел рәттән ат чабышларында чыгыш ясыйбыз. Быел да Питрәш районының Сабан туенда катнашып, мин Принц белән җирле тукымнар арасында беренче урынны, ә Карина Тулпар белән татар тукымлы атлар арасында беренче урынны яулады.
С осени 2021 года мы начали заниматься конными прогулками. Былтыр без үзебезнең авылда ат тайыру проектын башлап җибәрергә булдык. Иң беренче эш итеп интернетта үз сәхифәбезне булдырдык. Шунда бөтен кирәкле мәгълүматны тупладык. Иң беренче кунакларыбыз әлбәттә танышлар, авылдашлар иде. Соңрак инде районнан, республикадан да килүчеләр артты. Безнең теләк атлар белән күбрәк кешеләрне кызыксындыру. Атлар кайчандыр безгә ачылып китәргә ярдәм иткән сыман, башкаларга да булышсын өчен мондый проектларның әһәмияте бик зур дип уйлыйм мин. Барчагызга да күтәренке кәеф һәм уңышлар теләп тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Республикабызның хезмәт елгызмасы искиткеч һәм шул уңайдан без бүген дары заводы турында сөйләшәбез. Студиябездә кунакта дары заводы музееның җитәкчесе Гүзәлия Җәләлова. Хәерле көн исәмсез. Исәнмесез. Дары заводының тарихына кыскача гына күз салсак, анда нинди сәхифәләр күрәчәкбез? Быел без 235 еллыкны каршы алдык. Әлеге еллар дәвамында бик күп вакыйгалар үтте. Без Россия илендә торгаштан бөтен безнең тарихыбыз сугышлар белән дә бәйле. Дары заводы андый очракларда бик кирәкле оешма булып чыга инде. Безнең тарих кешеләрдән тора. Музеебездә, мәсәлән, без һәрбер эшчебезне, дарышчылар нәселләрен туплап, ветераннар белән эшлибез. Хәзерге эшчеләр белән, аларның балалары өчен төрле чаралар үткәрәбез. Чөнки алар да белергә тиешләр, нинди вакыйгаларда үткәргәнбез без. Бөек Ватан сугышында күпме кычкыртылган, безнең тылда, биредә, Татарстанда күпме көч куелганны белеп яшәргә тиешбез һәрберебез. Ә менә кызыксынып килгән кешеләр тагын ниндирәк бүлекләрне күрә ала, ниндирәк экспонатлар белән таныша ала? Безнең 3 зал экспозиция бар. Завод музей өчен без бик зур дип әйтеп була. Төрле чаралар үткәрелә, экскурсиялар гына түгел. Хәзерге заманча әйткәнчә квизлар да үткәрәбез без. Бу безнең районыбызның, Киров районының ничек оешканын, чөнки дары заводы бит инде ул районны да барлыкка китергән хәзер. Төп бүгенге көндә төп баганасы, чөнки 2600-дән артык кеше эшләп килә безнең заводта. Хәзерге заманнарда безнең алда дәүләт төрле вазифалар куя, шуңа күрә яңа эшчеләр дә җәлеп итәргә тырышабыз. Бүгенге көндә эшчеләрдән тыш конструкторлар, химиклар да кирәк. Эшче профессорлар һәр вакытта кирәк, чөнки бездә 7 ел ярым, 10 ел ярым зарарлы производствода эшләгәннән соң, хатын-кызлар мәсәлән 45 елдан, ирләр 50 яшьтән пенсияга чыгып китә алалар. Эшчеләр бик почетта дип әйтсәм дә була, чөнки тарихтан килә, аларны күтәрү, дарышчыларны профессия буларак, хезмәткәрләр буларак гел берничек поощрять итеп торырга тырышабыз, чөнки эш кенә булырга тиеш түгел. Безнең мәсәлән бүгенге көндә яңа эшчеләрне җәлеп итәр өчен төрле программалар бар. Яшь һөнәрче программалары бар. Мәсәлән, без белеме булмаганнарны да алабыз, чөнки үзебезнең уку үзәге бар. Уку үзәгендә төрле һөнәри профессия, әзерлек кенә үзмилар, анда әзерлек кенә түгел, ул зуррак дип әйтәмсең, чөнки югары уку йортларына да направление бирәбез эшчеләргә. Без һәрбер кешегә үсәргә мөмкинлек бирәбез, шулай просто рабочий гына булып калмас өчен. Шулай ук менә уку үзәге безнең төрле направлениеларда эшләп килә. Эшчеләр безне укырга җибәрәләр. Аларның балаларына да махсус ярдәм юнәлтү буенча югары уку йортларына, колледжларга направление буенча мөмкинлек бирәбез, чөнки алар нәселләре белән эшләү мөмкинлеге була шундый очракларда. Аннан тыш спорт
сәләмәтлек саклау, барлык направленияларда эшлибез, бәйрәмнәрдә оештырабыз. Эштән тыш без үзебезнең спорт комплекста, Стрела спорт комплексында алар яраткан, ошаган берәр төрле ярышларда катнашалар. Сәләмәтлек инде зарарлы производствода беренче чиратта тора, чөнки үзебезнең профилакторик кысаларында без аларга лечение бушлай тәэмин итәбез. Ел сайын сәләмәтлекне тикшерәбез, чөнки эшчеләр беренче чиратта булырга тиеш инде, аларның сәләмәтлеге дә гаиләдәге иминлеге дә кайгыртабыз, чөнки зарплатадан тыш бүгенгесе көндә аларга төрле ярдәмнәр күрсәтелә. Барлык бәйрәмнәргә материаль ярдәм инде үз вакытында күрсәтергә тырышабыз. Башка регионнардан, ерак районнардан килеп эшләүчеләргә квартира снимать итер өчен әзрәк зарплаталарына өстәмә түләү дә бар. Аларны бездә яңа гаиләләрдә кырыла бит инде, яшьләрне, олыларны да данлап киләбез. Менә соңгысы булды 55-50 яшьлек юбилейларыбызны кытладык менә гаилә бәйрәмендә. Димәк, җыеп кына әйткәндә, дары заводында эшләү һәм аның эшчесе булу бу инде мактаулы бер әйбер. Чөнки традицияләре бик көчле. Күктәнге завод. Әлеге традиция әле безнең Российская империядан килә дип әйтәмсең, чөнки монда бездә абруйлы булган эшләргә 25 елга службага килгәннәр, алар килгәчтен аларга йорт биргәннәр, җир биргәннәр, кыш ат биргәннәр, шул җирне үзләштерер эшләр өчен анда. Яшь кадрларны да тәрбияләгәннәр, хәтерем ялгышмаса, кантонистларны менә сезгә. Кантонистлар мәктәбе бездә булган, үзебезнең балалар бакчасы, мәктәпләр, балалар йорты булган, шефство, Советлар Союзында шефство үткәрдек инде. Хәзерге заманда балалар лагере юк, әмма ләкин без эшчеләребезнең балаларын путевкалар белән тәэмин итәбез. Гүзәлия ханым, буны тыңлап утыруда бик күңелле, әле шул кадәр бай тарихлы заводны күрәсе дә килә башлады, шуңа күрә берәр сюжет күрсәтеп, тамашачыларга да тәкъдим итәрбез әле төшереп. Бик зур рәхмәт сезгә, эшегездә уңышлар телибез. Шайдып, Салик Сайдашевтың Совет армиясы маршы белән башлап җибәрәбез әңгәмәбезне. Юклысы килүләр битеп китте әйтәме? Хәлләрегез ничек Ринат әфәнде? Хәерле иртә. Менә бу Сайдашевның маршы белән башлавым юкка гына түгелдер инде. Чөнки мин әле кайтып кына төштем Новосибирск шәһәреннән. Ул 7нче халыкара конкурс фестиваль. Заволокинның 75 еллыгына тууына 75 елга багышланган фестиваль булды. Һәм шуннан мин җиңүче булып кайтуым, шуңа күрә мин башлап җибәрдем бу марш белән. Әлеге фестивальдә менә кайсы төбәкләрдән тагын кешеләр катнашучылар бар иде? Анда бик күп төбәкләрдән, Россиянең 78 төбәгеннән һәм чит илләрдән, Германия, Казахстан, Беларусь, Израиль илләреннән гармунчылар катнашты. Барлыгы менә конкурста 228 конкурсант булды. Бу бик күп гармунчы. Аны көне төне дүшәмбедән башлап шимбәгә тигән алар тыңлады. Көннәр буе төннәрендә тыңлау булды. Конкурс бара бит, кешеләр килә тора, конкурста катнаша тора. Менә аны барлыгы 1000-нән артык кеше катнашты бу конкурс фестивальдә. Ринат абый, Израиль дигән сүз әйттегез, анда да гармун уйнаучылар бармы? Анда киткән, алар русча сөйләшә, алар киткән, Россиядән киткән халыклар инде, рус кешеләр алар. Рус дип
Россиядан кеткен халық. Россия кішілер деп әйтіп дұрысырақ болар. Шыннан да нендейрек әсерлер башқардыңыз өзіңіз? Мен анда башқаруым рус әсәрі білен олар шақытыр болмай. Олар мен ойнадым, Рамир Қорамшының шкартуында әрбетіне ойнадым. Онан ойнадым Сарик Садашының Қызыл армиясын башы. Онан вальс, бергелі наемчиктен вальсына ойнаған şimdi олар шаққатыға Татар музыкасын жолай гармонда да ойнап болған екен деген. Әменім нешік болды. Композитор әсәрін бұзмасқа. Ең мәйімі Сарик Садашының өлмәс әсәрлерін дөріс үйді башқарыға гармонда. Мүмкін настолько халықша yazılған әсәрлер, оларны бір бұзмыша ойнап болар. Шындай фикер еді енді. Онан соң мен әрбетіне ойнауым, оларны шоқ қатырды. Тотар кейін шулайда ішкәртіп болам екен. Ол Равиль Сулейманович Қорамшының ішкәртуінде мен бұл баянға жазылған әсәр. Мен ол исен уақытына онан рұқсәтлер алып, ішкәртуім енді именно гармон үшін жазам. Ол бек құплап қабыл еткен еді өз уақытында. Марс Макаровның әсәрін башқармыша болмайды енді. Марс Макаровның шул тегілі әсерлері ятышлы гармонға, ол баянға шәсі де. Халықша деп айтуым енді. Халықша дешегінде, оны башқарып бұла әр инструментта деймін. Әр инструмент, әменім қолда мына екі әретлі хромка гармоны. Әмен онда тағын алып бардым бітәрі тәлиян гармон. Бей көп концертларда қатынашыра тұру келді. Ашылышқа бағышланға концерттарына Забалыкинның истелігіне бағышлан концерттарына Берск деген шәһәрдә, Новосибирск шәһәрендә болды. Оның даже галы концерттарда қатынашыра тұру келді. Шының үшін оларға шақ қатырған тағын тәлиян гармон. Оларға бітінде хромка білен оларны бік шаққадар болмайды. Онда шул тегілі мотор ойнаушылар бар. Шул тегілі. Онан қайтқаш дәртләйіні қайтасың енді. Шул гармонда шулайда ойнап бола екен деген. Геннадий Заволокинның қызы келген емесің? 75 яшке білең ойна бар ең? Келдігіне түгел. Оларсыз өйте тұрған фестиваль түгел. Оның қызы, Анастасия Геннадьевна, оның ұлы Захар Геннадьевич, олар ұйыштырған. Жюриде отырған, әгерде қорап шықсақ, онда нендегіне көрінеклі Россияда танылған шәхіслер жюриде отыра. Онан соң мен насип болды, оның иптерші білен фотография чөйгенде. Ол мені қатырлы 1998 жылы барған ем, 5-ші бүтін Россия конкурсында мен өзімен коллективтен алып барған ем Иваново деген шәһәрге. Шуннан бірлі қатырлы бұл апа, аның исімін ұмытып өтірді, ал мені қатырлы екен. Я же вас помню, татар деп сөйлеп отырды енді. Біз награждение уақытында бірге отырдық та енді. Бик көңілі өтті. 16 июльдә көрнекле баянчы Рамил Қорамшының туған күні еді. Менә аны мактап телгә алганыгыз, аның эшкәртүендәге әрбетне уйнап җибәрсәк, бик мантыйкый булыр кебек. Була бит ул. Әйдәгез.
Студиябызда қонақта Татарстанның атқазған мәдениет қызметкері, Россияның ең ұста гармоншылар ондығына кіртілген Ренат Мухатдинов болды. Күбрәк алырга теләсәң, күбрәк бирергә дә кирәк. Ул яратуыңны, матур хисләрне, изге гамәлләреңне. Ләйсән белән 100% килешәм. Җәйге хозурлык әле дәвам итә. Шуңа күрә җәйнең кадерен дә, рәхәтен дә белеп калырга ашыгыйк. Тапшыруыбыз тәмам.